Республикабызда башкаларга өлгө булырлык, халык кинәнеп яшәр өчен уңайлы шартлар тудырылган, үсешкән авылдар җитерлек. Ундай күркәм авыл биләмәләре Балтас районында ла бар. Без был юлы Түбәнге Хикият авылын иңләргә карар иттек. Шушы авылда армия киттем. 5 ел буена Польшада хезмәткә туры килде. Шушы авылга әтияниде исән булгач кайтырга туры килде. 40 ел шушы авылның урта мәктәбендә хезмәт иттем. Avılın geleceği yaşlar kolundaydı. Benim zuretkiler birinci toy kolhoz açıp üzerinin şuna ol signal kolhozu bulgan şuna da indi bile gel oğlu tarta. Avullar bарлыкка килсен өчен жер кирәк. Су кирәк кеше өчен, урман кирәк. Менә шуларны уйлап утырганнан соң, нигә уйлап утырдым да, чынлап та безнең мондагы басулар кеше эшкәртмәгән чак булган, оказывается. Шуна елга бар, күрәсез инде, елгалар. Сез килдегез танып аша, тиз танып дип атала. Аннан соң килеп авыл алдыннан Юк елгасына килеп, алар Юк елгасы башлана Перем өлкәсеннән, Чернушка шәһәр тирәсеннән. Шуннан авылның аша-ашадан ашага агып чыга Сикияз елгасы. Миннак моны Сикияз елгасы буенда. Бу елга буенда тагын 6 километр югарырак менсәгәндә югары Сикияз бар. Ул менә борынгырак авыл. Әрибаш лесхозы дигән предприятие бар. Ну, Әрибашны сез ишеткәнегез бар, Әнгәмбатабының яры бар. Әри буе. Аны Фәридә Кудашева мәрхүм йырлайды. Вот шуннан башлана бу Сикияз суы. Авылдың йөҙен, үткәнен, бүгенгеһен һәм киләсәген ошо ердә яшәгән кешеләр билдәләй. Балтас районы Түбәнге Хикият авылы ла үзенең алдыңгы карашлы яшьләре, ишәр гаиләләре, киләсәк буынга кәңәш, аманат бирүсе акакалдары менән бай. Совет заманында бик көчле колхоз бар, Сигнал дигән. Аның рәисе Фагамов, Максут Фагамович дигән бик агроном оқыган кеше. 30 ел эшләде, колхозны бастырды, көчәйтте. И шул математика терминга кереп китсәк, шул разгон әлдәге хәтле бара. Районда берничә генә колхоз яшәп ята, шуларның берсе менә безнең исеме хәзер Луч дип атала инде. Һәр авылның үзенең характеры бар бит. Бар бик борынгы авыллар. Анда менә Түбән Сикиязның характерын әйткәндә безнең башлыча иш авылдан күчкән халыкмыз. Моны елга буена күчкәнбез. Шуңа Балташанда Иликәй дигән авыл бар, бик борынгы авыл, анда 1700 елгы зиратның хәбәрләре, ташлары күренә. Шуннан күчә башлаганнар. Землемер кем сорап кара землемерга? Землемер килде, сиңа үчә бирә, ир бала исемен. Шуннан Балташлар. Авылның бер башы без Балташ өчен биртәбез. Ну, төрле эш авылдан җыелсалар да, халык үзара дуслык бар, бер-беренә ярдәм итү бар. Шуннан монда халык яңа авыл булгач, бу менә иске авыл, иске шәһәрләрнең тирәсенә бит емерек, иске өйләр күп була. Менә Нефтекамскага барганыбыз бардыр. Анда иске бер нәрсә дә юк. Чөнки яңа ердә. Сикияз тоже яңадан эшләнгәч, иске өйләр юк. Кешеләр бай хәлле яшәгәннәр. Бар, мотор гаиләләр бар, яшь гаиләләр дә бар. Менә безнең тирәдә әле генә үй салып чыгып килә. 4 бала, 3 малай, бер кыз тәрбияләйләр.
Хәзер ул безнең өчен зур шатлык булды, чөнки күрше безгә дә ярдәм. Клара менән Газнай Шәйхуллиндарҙы түбәнге хикәяттәр тик яхшы яктан гына телгә ала. Гаилә башлыгы авыл баҫыуҙарының һәр сутыйына күңел ҡул йылыһын һалған алдынғы комбайнер. Тырыш ялан батыры ишле бала баға. Уларҙың икеһен уллыҡҡа алған. Bizim şol ýigit 87 ýylda başlap Russiýanyň beýanynda hizmet eden de hepin. Mekanizator bulup ýa-da işleýän. Operator fazla başkuran firmada. Eýlän eşip, da tutmuş gitdik ömür boýy. Mallar guraýbys. Baksalar üstüräbis. Başgurtlar guraýbys. Şondan şularny satyp özübizge tabyş getirebis. 2 özümнең улым бар. И 2 приемный. Данис, Зиннур и Алек белән Виктор. Олы малайым Уфада. Үз тормышы корып яшәйләр. Зиннур 4-нче класста укый. Виктор армияда служит итә. Алек нефтяныйда укый. 2-нче курста. Bizning özübizde bütün närsä bunda şäherde ýaşagildi, su kirgen, gaz ýana. Ýaly su, şäherlerde bütün närsä bar indi. Kişet, sugan, çigindirler, berengiler, gobaklar. Şu gerek barsın da şunu üstüräbis indi. Teplitsalar bar, pomidorlar üstüräbis, kıyarlar üstüräbis. Munda basu idi. 2000-nji ýylyna düzüp çykdyk bu ýerine biz. 4 yıl doğan tüzüldün. Onda bu urunu alıp şulay basılan yurtuzup çıktık. 2000 yıllarında yaşayışlar. Инвалид bola bari. Ол 12 yaşta öldü. И шуна biz решили взять приемных. Olgaç da şu bir yıl içinde meni orga kalıp Zиннурым tuda. Bik akıllı buldular. Şu hat alar bizge bütün işke buluşup şu hatlı kişiden de tegi olamalarda işitmemekte de evet okudular. Elimne Alek тоже на 2-nji kursta tırışa okuy. Olganda Alek 1-nji klasta okuydu, Viktor 2-nji klasta indi. Biz uyda bolmasak malny qoraylar, onlar qorap qoyalar, даже itesi de yok. Likşikta şu kozlar alarının üstündeydi, kozlarını yılgaga soklap, yılgaga itip, qaytıp şu постоянно мына кырда, постоянно bizge buluşala bokşada şulay okundu. Bizning halk şunda ýardamçyl, nyk buluşdylar indi. Birge işleýän epleşler. Şulay uzlaşdyryp çykdyk. Geýler ýerdam etýär, iş buzov bar, bir wüz bar. Özüm men şäher ýörtmeýän. Bir dilep işläp ýürýüzün. Oldu. Bizning halk ýardamçyl, mana kimge bana görüşümde ne hazırat yaşayıbında bayağı birgede bulduğunu. Sonra nindi вопрос bilen avraşsın da gelip yardım ederge hazır indi. Kışkırt üstürem. Az inkubatorım var. İnkubatorda şebişler, ördekler, şulay şegarip sotam. 32 qoz bıyıl soyduk. Şol. И şebişler indi üstürebiz. Sotabız indi. Ne oldu yaşarga kızdık. Meşakkatli bulsa da koňilde. Sadik bar indi oldu. Mektep bar. Okuylar, vallahi. İş gayrettim. Tertipliler var Allah'a şükür. Hayvanların oldatıp kaldılar. İyiler sağlık yerden itareyim. Çünkü oğlunun geleceği yaşlar kolumdaydı. Киләсәктә bir урында тапанып калмаска, бакса майданын малханын арттырга иҫәп тота Шәйхуллиндар. Авыл кешеһе өсөн был мәшәкатьтәр отышлы. Беренсенән ит, һөт, емеш-еләк һатып, гаилә бюджетына акса килә. Икенсенән, балаларыбыз таза, сифатлы ризыктар менән тукланып үсә дип, уен максаттары менән бүлеште уңган гаилә. Заман менән янә шатлаган, тырышып тормыш көткән Шәйхуллиндар гаиләһе менән ямьле алдарыбыз.
iş kişi bizim Glava administrasiya rayonu bulup işlediler. Şu avul kişisi şunda üsken 21 yıl rayonu alıp bargan Fatkul'un Gafurya Fatkul'un uğraştığı kişi. Bu halde isen al, bütün üstü tanıyıp. Şundan İslamov Raşit Tarakiyevich тоже ulaştırışlarda hemen bir avulda adı bizim glava administrasiyası поселения было biri Ferdinand Arslanov Ferdinand Nazifovich. Bizim avulda bütün şartlar da var. Avul konusu gaz sertifikatsiyalangan, su kirgen. Tağın yaşayan kişiге, итүзүргө, колхоздарда эшлегендерге субсидия бериле. Авылда средняя школа, амбулатория, фельдшерский пункт, почта, колхоз бияқшығын ашап келе. Колхоз дебезінде общество с ограниченной ответственностью клуб бик моторына былтыр ремонтланды 3 миллионға федеральный программа белән. Теплый полулар белән. Авылыбыз гаиләләре белән дә, кешеләре белән дә бүтән яклап бай. Габидуллин Марат Маликович деген кіші. Оның атысы ғұмыр бойы шушы колхозда главный агроном болды. Бек популярный, бек авторитетный кіші болды. Ол Москвада съезд сельскохозяйственных работников депутат, делегат болған кіші. Вот шуның малайы Ула Марат бек әйбәт алып кетті, таратмады. Бүтін нәрсе әйбәт. Эшләнә торган ерләр барса да эшләнеп бара. Авылда безнең өчен эшләгән врачларыбыз бар. Максут Фагамович дидек, председатель. Аның улы Фагамов Ришат Пәтшедә хирург, әйдәүче хирург. Зав. Отделением дебюталарында. Аның бер туган апасы Светлана Уфада 8-нче больницада бек авторитетный. Бар предпринимательләр, күп кенә Акберовлар, Акберовның абысы, Айрат, оларның племяннигі Свердловскийда түзіліш бойынша. Һәр ауылның келешегі яшьләр қолында булырга тиеш. Чөнки безнең кебек олыган кешеләр, олар нәрсә эшләйбез без? Без киңәш бирәбез, өйрәтәбез, поддерживать итәбез. Но эшне алып бара кирәк яшьләр. Илдар Акбиров Түбәнге Хикият авылының етәкчеләр һәм эшлеклеләр нәселен лаеклы дәвам итүсе иратылы. Авыл хуҗалыгы тармагында бүген ул ышаныслы адымдар белән атлай. Авылдаштарын эш урындары белән тәэмин итә. Минем зураткилар беренче той колхоз ачып, үзләренең шуңа ол сигнал колхозы булган. Шуңадыр инде мине кел авылга тарта. Бүген авылда яшәгән яшьләргә бик күп поддержка бирә хөкүмәт. Менә без моны фермалар ниләрне шул программаларга кирип, акчалар алып, шулай әкрен генә яшәп киләбез. Менә 2009 елдан башлап яңадан фермалар бүтән авылда алып, шулай развивация итеп була. Бүген авылда яшәгән кешегә эш бар. Башлаганда авыррак булды инде. Акча бурычка алып, тегеннән мондан алып, әкрен генә тирә бетереп, шулай итеп главный күп итеп кредит алмаска инде менә шул. Менә хөкүмәт поддерживать итте, без кирдек семейный молочный ферма программасына. Аның буенча акча алдык. Шуннан менә маллар алып кайттык. Тоже государство поддержкасы буенча техникалар алдык, тоже субсидироваться иттеләр, лизингларын түләп бетергәч. Шуңа бүген мин уйлыйм, бүген бүтән возможность бар авыл җирендә успешно эшләргә. Ну бүген без монда 230 баш малы, крыс, без савым сыерларын бетердек, яңа фермага күчердек, бүтән авылга. Монда бүгенге көндә 195 баш мал карайбыз инде бетеп башмаклар и аткормада үгезләрендә әле менә аткорманы битеп сатып җибәрдек, менә яңадан куеп ятабыз, бер-ике үгезләрне аткормага. Аткормычный ферма була инде бу булып тора. Sütünü teге бүтән ие соғабыз яңан иде. Бу фермада битеп, үзе бу авылдан кешеләр эшли.
Mağatsı üzerinin işlerin jitkeri bir şeyler. Nomina bugün günde bizden şuşunda 4 mekanizator, bir zavsklat, şundan телятницалар bizden Bişov, 2 skotnik, bir brigadir. Постоянно 15 kişi bu avulda şeyinde. Bugün işe bula avul jirinde. Ota seyim, tuğanlarım şunda tuğup okuvuskinge okutuşular. Şuna tortayındı, tuğan yok. Bilmeyim, biz sangat bilen, birge bilen üstek indi sangat bilen. Bu avulda тоже bizden bir güçlü kolektif, büyükçüler kolektifi. Olar bütün jirde vыступать biri. Lider şu sangat bilen, ne bilen beylegen gelirinde. Bileki şokta üçgen şoklar bine basığa çıksan gel iske tuşa. Şuna koyttuk indi, oğulga beylegen biz. Былтыр Илдар Ринат улы Иске Балтас ауылында Акбар ауыл хужалыгы кооперативын төҙөй. Хужалык матди техник базаны үҫтереүгә 12 миллион һум күләмендә грант ота. Был аҡсаға кооператив һөттө, кефирҙе һәм башҡа төрлө һөт ризыҡтарын етештереү һәм төрөү өсөн яйға һала. Әле хужалыҡта 14 кеше эшләй. Mında bizden süt bilen eşitlenmedik, производствоны başta жіберге объем керегі. Biz шығып, mında kooperatif Akbar создавать ettik şu rayonda. Biz birinci yılda 3 milyon grant alıp, ikinci yılda на укрепление материально-технической базы 18 milyon alıp şu zavoduna tergizip жібердік bütün rayı bilen birge. Bu bankrottaydı, bu предприятиemiz şu konkursundan okupayıp alıp buna tergizip işlete başladık. Bugün 5 tonnadan artık продукция жеткіребіз. Şu молочная кухня, детское питание, Нефтекамская адресница, süt taşıyoruz. Bugünkü günde avul jirinde bunday поддержка bilen hareketlenip yaşap bulanın bilen bütün возможностьlar var. Илдар Ағбиров кеүек ир-егеттәребеҙ ауылдарҙы тергеҙеү йәһәтенән ҙур эш башҡара һәм Балтас районында бәләкәй һәм урта эшҡыуарлыҡ, шәхси эшҡыуарлыҡ тәҡдименә ярҙам милли проектын бойомға ашырыуға булышлыҡ итә. Ысын ир-егеттәр күп һөйләмәй, ә тормошон, булмышы, башҡарған эше менән раҫлай. Yıl direktör oluşlarga to'g'ri keldi. 9 yıl direktör o'rinbosari bo'lib, o'qituvchi bo'lib ishlarga bek nasibda bo'lmadim. 33-yilda 1900 boshlang'ich maktab ochilganida 2 qatlı o'qish maktab soldilar. Avulda ul chaqda 2 masjid bo'la. Shuning bazasida boshlang'ich maktab ochildi. 1934-yilda 7 yillik maktab ochildi. Sonradan 1960-yılda gana orta maktab. Nol çaqda balalar көбейе 360-400 balalar bola turgany. Qoraydıldan Yavyaza ауылынан kelip, bunda toplanıp, semya bilen Sufyarov, Muhammed Sufyarov degan bek kuchli matematik var. Şoňalarynda biz 17 kişi 11-klassni bitirdik ve 7 biz sıra var. Biz fizika matematika fakültetine kirdik. Ana şunday o'qituvchilar yuridiya qancha kuchli o'qituvchilar yig'ildi. Kuchli butun fanlar. Anlaşılan da o'qituvchi kuchli bo'lish. Bolasi da kuchli bo'ladi. Bizning bolalar bek kuchli chiqdilar. Rayon olimpiadasi biz boltaşlar bilan kurashaydik. Boltaşlar 800 bola, bizning masalan 300 bola. Ayrımı var şimdi. Medaller hem başka nagradalar boyunca biz Baltaşlar bilen yarışaydık. Балтас районы Хикият ауылы илни күрһә, шуңы күрә кисерә. Нисек кенә ауыр булмаһын, нинди генә кыйынлыктарга осрамаһын, олы буын үҙ осорон яҡшы яҡтан гына хәтерләй. Ул саҡтарҙы хатта һағынып һөйләй, тормошы булғаны менән ғорурлана. Безнең Түбән Сикез ауыл мәдәниәт йортында İman yolu münəccətçilər kollektiv işləb kilə. Muradım İrlər Jır ansamblı, Miras biyu, Ulular biyu kollektiv işləy. Ümid, Qoşma Jır ansamblı işləy. Seylən Bağlar biyu ansamblı, İlham Dram Teatr
коллектив эшләй. Коллективта инде улулар, яшьләр, балалар катнашалар. Авылыбыз гөрләп тора, концертлар, бәйрәмнәр бөтенесе матур иттереп, дини юлларда үтеп тора. Элек-электән безнең авылда театр сәнгате югары дәрәҗәдә булгандыктан, район тамаша театрлар фестивале безнең авылда башлангыч алып китте. Төрле бүтән район авылларын килеп бездә спектакльләр куеп, шундый конкурс фестивальләре булды, бик матур. Хәзер инде бу тамаша театры республика күләмендә район мәдәни сарайында үтә. Безнең авыл клубы олыларга, яшьләргә, балаларга даими бәйрәмнәр үткәрү, чаралар үткәрү урыны булып тора. Rabbim Allah dide Musa, cennet bulur miken mina. Sina cennet bulur Musa, Sina cennet bulur Musa, Halil ciftin yarazı bulursa. Матур табигатлы Түбән Сикия завалы бу. Килеп кергәч тә олы юлдан матур итеп аның ышрытаулары күңелдә биләп тора. Салкын чишмәләре белән, үзенең матур табигаты белән шушы бик күркәм, бик матур авыллардан исәпләнә. Безнең төркемебездә 12ләп хатын-кызлар бар. Укытучылар күпчелеге безнең олы буын вәкилләре, яшьләребез бар. Без мәчетебездә бик теләп йөрибез. Дини чаралар үткәрәбез, bütün бәйрәмнәрдә катнашабыз, мөнәҗәтләр белән, шулай ук ифтар ашлары үткәрәбез, Рамазан айларында Мәүлид бәйрәмнәрен үткәрәбез. Ул борынгы мөнәҗәтләрне әйтү күңелне хушландыра, кешеләрне берләштерә. Без социализм балаларыбыз, біз колхозда тәрбияләнеп үскән балаларбыз. Шуңа күрә безнең колхоз тормышы ничектер безгә якын. Ләкин безнең менә бүтән җирләрдә әле колхозлар бик таралып, сыман китсә дә, ләкин бездә ул таралмады. Аллаһыга шөкер. Матур итеп иртән тракторлар кузгалып китә безнең кырдан гына күңелле шул хәтле дә. Шуннан соң менә уңыш вакытларында матур итеп эшлиләр, колхозчылар эшкә бара. Бу бит зур куаныч дип әйтергә була. Һаман авылда яшьләргә эш булгач. Авылыбызны бик яратабыз, менә шулай тугры булып, авылыбызда Аллага шөкер эш бар эшләйен дигән кешегә яшьләребез бигрәк күп, Аллага шөкер, менә шулай халык турып кала. Авылыбызны яратып, һәркем үзенең туган җире белән, туган авылы белән, хәтта туган урамы, йорты белән горурланырга тиеш. Һәрберебезнең авылыбызда менә шулай горурлык хисе бар, Аллага шөкер. Күңел биреп эшләгәч, колхозыбызда менә Аллага шөкер аякта эшләп киләбез, эшләйен дигән кешегә эшләр бар, хәтта башка авыллардан килеп эшләп йөрибез. Җиң сызганып, шушы үзешчән чараларда катнашып, шулай яшәп киләбез, Аллага шөкер. Бу кешегә дәрт өстәй, киләчәккә яшәргә өмет өстәй. Менә шуңа ышанып, Аллага шөкер, тормышыбыз бара, барыбызда авылыбызның киләчәгенә һәм киләчәктә яшәешенә ышанабыз, Аллага шөкер. Авыл тормышын бар туллыгында һаклаган, ябай яшәеш белән кинәнеп яшәгән Түбәнге Хикият халкы тирә-якка әйтеп бетергеһез рәхәтлек һәм күңелгә аңлата алмаслык ниндәйдер тыныслык өстәй. Туган ере, оның үткәне, бүгенгеһе һәм киләсәге өчен йән атып, уны бар яклап, курсалап яшәсләр барында, алдагы көнгә ышаныс зур. Безнең әле малчылык бик көчле. Үзебезнең ферма. Сыерлар саны күп, маллар саны где-то 900 меңгә якын. Районда анда колхоз бүтән юк. Электән безнең тоже олы яшәгән хәзерләр, аларга үрнәк күрсәткәндер. Назагер Махьянова дигән авый бар. Бар Ленин орды кавалеры Гамилов Асхат авый булды. Тракторист Ленин орды кавалеры алып авылы уен түгелдер эшләмәенчә. Менә шундый кешеләргә примеры бар күрсәтергә, әйтергә. Менә бит эшләгәч, була, эш бара. Эшләмичә ярамый ничектә. Башкортстаннан күп кенә кешеләр Себерехларга китеп эшләп кайта бит. Безнең авылдан күп түгел. Соңгы гына. Туган ереңә, туган төягеңә, туган авылыңа, районга һәм илебезгә файда китергәч, тормыш аласылы шул булган минем өчен.